Assalamu alaikum muhterem milletteshler. Türlü tübeklerde yaşavçı halkımız turmuşundagi hem yaşayışındagi kayber vakigalar hem çırашular bilen bu atna davamında sizni men İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta Avrupa Tatarları Alyansının 3. kurultayı. Әллә без кирәбез Совет Европаға, ул зур iş. Şilebi'de Tatar Мәгарифе günleri. Эш башланды, ул Гатабада булыр дип өметләнәбез. Чөнки кызыксыну бар, теләк бар. Simbir tübeginde Bulgar Tatar izleri. Bizning ota-babalar izgi җирләргә зияратларны куярга тырышкан. Onlarını dostlar birleştire. Мен Тәтеше районында Салаевка деген авылдан туып үскәнмен. Шуңа монда язмыш китерде инде. Avrupa Tatarları Alyansı Халыкара оешмасы 2012 yılda barlıkka kile. Ул хәзер Европаның 14 ilinden 27 оешманы birleştire. Avstriya baş kalası Venada Avrupa Tatarları Alyansının 3. kurultayı uzdı. Анда Швеция, Болгария, Италиядан яңа 3 оешманы кабул итү һәм башка күп кенә мәсьәләләр каралды. Тулырак Венадан Ләйсәнә Садретдин Мирас татар оешмасы эшләп килә. Билгеле инде алар бик мөһим вакыйгалар да уздыралар. Менә быел Авропа татарлары Альянсының 3-нче курултайы уза. 16 илдән, 50дән артык милләттәшебез нәкъ менә әлеге шәһәргә җыела. Шара 2 көнгә исәпләнгән иде. Беренче көнне Европа Татарлары Альянсы оешмасының идарә утырышы узды. Утырышны үзләренең сәламләүләре белән Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шайхразиев һәм Европа Татарлары Альянсы рәисе Флюр Шарипов ачып җибәрделәр. Идарә утырышында 2 яңа оешма үзләренең эшчәнлекләрен тәкъдим итте. Аның берсе Идел буе болгарлары, икенчесе Европа татарларының милли мәдәни мөхтәрияте. Идарә әгъзалары 2 оешманы да бер тавыштан альянс составына кабул иттеләр. Европада узган татар көннәре, сабан туйлары, башка татар милли чаралары узган вакытта без менә ярдәм итәбез. Инде сценарий белән режиссировать итеп, тәкъдимнәр, киңәшләр. Идарә утырышының рәсми өлеше мәдәни программа белән алышынды. Кунакларга һәм идарә әгъзаларына Туфан Миннуллин пьесасы буенча төшерелгән Мулла кинофильмын күрсәттеләр. Күп кинофестивальдә катнаштым. Күп җирдә булды. Аннар инде үзебезнең татар яшьләре чакыра башлады аны. Иң беренчедән Лондонда күрсәттек без аны. Аннары китте инде Европа. Кыскасы бу мәдәният министрлыгы һәм кинематографистлар союзы белән берлектә оештырылган Мулла фильмының Европа туры. Милләттәшләребезнең иң мөһим көне Вена шәһәрендәге совет солдатына багышланган һәйкәлгә чәчәк салудан башланып китте. Бу һәйкәл 1945 елда Сталин приказы буенча куелды. Бу һәйкәл инде үзегез беләсез, менә 18 мең совет солдаты һәлак булганның истәлеге өчен куелды. Моннан шушы һәйкәл алдында бессмертный полк үтә. Бездә бу бик иң мөһим һәйкәл дип әйтә алам. Венада Россия фән һәм мәдәният үзәгендә Европа татарлары Альянсы халыкара ассоциациясының 3-нче съездының пленар утырышын Россия Федерациясының Австрия Республикасындагы гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Дмитрий Любинский сәламләп ачып җибәрде. Съездның девизы бердәмлектә киләчәк. Татарский народ второй по численности в России имеет древнюю. Васил Шайхразиев Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның сәламләвен җиткерде. Литвада 2021 ел Литва татарлары тарихы һәм мәдәнияте елы дип игълан ителгән. Авропа татарлары альянсы бу вакыйгадан читтә калмаячак. Мондый съездлар безгә бик кирәкле эшләр. Аның өстенә вакыт заманы алышына бара. Алышынуына күрә без үзебезнең эшләребезне дә буйландырырга тиеш. Буйландырыр өчен без алар фикерләребезне алмаштырырга тиеш. Тырышабыз шул шундый съездларда Аллаһның рәхмәте белән биргә генә үзебезнең фикерләребезне бер-беребезгә җиткерергә, бер-беребездән тәҗрибәләрне әллә нисе булса инде үзеңә алырга. 21 гасыр халыкка безнең нәрсә җитми, нәрсә барыбызда, ашыйбызда, эчәбездә, киемнәрдә күп. Безгә вакыт җитми. Чөнки хезмәтебез biz barımızda iş kişileri. Şuna göre mene
бер орган булдырып дип әйтәм инде мин, бөтен шушы эшләребезне туплап, хәбәрләшеп торсак, безнең инде алга таба эшләргә барыбызга да җиңелрәк булыр иде. Мына мин шулай уйлыйм. Яшьләрне кызыктырырга кирәк. Бит алар компьютер кырында утыра. Просто булай гына телевизор карап утырмый. Аларны заинтересовать итәргә кирәк. Ничек? Мына бар нано музейлар. Мына минем музеем бар. Аллага шөкер, ачтым. Наш татарский дом тут Польшада. Ну, минем старомодный музей. А вот кирәк шундый музейлар, чтобы европейский шундый. Бу хактан да өмет бирә торган съезд һәм иң зур минемчә карар кабул итү ул Евросоюзның Советына керү буенча. Бүгенге көндә 400 оешма төрле милләтләр буенча, җәмгыять эшләре буенча шушы оешмага кергәннәр. Анда керер өчен безгә 5 ел эшләргә кирәк иде. Съезд шундый карар кабул итте. Без хәзер документлар әзерләп Европа Татар альянсын инде шушы Евросоюзның Советына тәкъдим итеп керсәк, без анда 401-нче оешма булып керәбез, а бу инде икенче мөмкинлекләр бирәчәк. Съезд программасы буенча җитәкче органнарын сайлаузда Европа татарлары альянсы Европа берлеге халыкара оешмасы рәисе итеп Флюр Шәрипов сайланды. Хәзер без әллә без керәбез Совет Европага, ул зур эш. Рәистәше Бари Диянов, рәис киңәшчесе итеп Рафаэль Муксинов һәм Инҗе Бәйрамова. Рәис урынбасарлары буларак Альбина Валиева, Айна Зитерлунг, Ежи Шихуневич сайланды. Соңыннан бүләкләүләр булды. Без бик шатбыз, бик күп татарлар бөтен Европадан килделәр, таныш кешеләр. Без чын күңелдән бу съездка әзерләндек, бик күп эшләдек, көн-төн буе. Һәм инде менә безнең результатлар, без бик горурланабыз татар булуыбызга һәм бик шатбыз. Безнең оешмада булай 50 кеше шулай булачак бардыр инде. Әмма актив әлбәттә бер 10 кеше, алар бик актив эшлиләр. Алар шундый сәләтле, шундый яшь һәм үз милләтләрен яратучылар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, милләттәшләребезнең бергә җыелуы ул бәйрәм, бәйрәм инде бүләксез булмый. Менә бүген без үзебезнең Татарстан Республикасы Кукмара районында әзерләнә торган бүләгебезне Европа татарлары альянсының 3нче съездын кабул иткән Вена каласында эшләүче Мирас татар оешмасына бүләк итәбез. Бик зур рәхмәт. Сез каян белдегез мин шулай белен пешерергә яратуымны? Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Европа татарлары альянсының 3нче курултайы тәмам. Инде 2021 елны аның 4нчесе Литвада узачак. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Вена, Австрия. Ватандашларыбыз күпләп яшәгән Россия төбәкләрендә татар мәгърифәте көннәре 5 ел рәттән уздырыла. Чара республикабыздан читтә яшәүче милләттәшләребезнең ана телен өйрәнүгә, мәдәни белем бирү үсешенә ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелгән. Әлеге проектны оештырып Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы вәкилләре 20дән артык төбәктә булдылар. Бу юлы казанлыларны Чиләбе җирендә кабул иттеләр. Татар мәгърифәте көннәренең Кунашак районыннан башлануы очраклы түгел. Нәкъ биредә милләттәшләр күпләп яши. Алар район халкының 36% тәшкил итә. Татарстан делегациясының Кунашак районына сәфәре район хакимияте, мәгариф идарәсе җитәкчелеге, шулай ук җирле татар җәмәгатьчелеге активистлары белән очрашудан башланды. Мәктәпләрдә татар телен укыту мәсьәләсе турында фикер алышуда төп проблемалар ачыкланды. Аларны бергәләп хәл итү ысулларын карадылар. Районның 17 гомуми белем учреждениесенең тик берсендә Үзбәгәрәк авылы мәктәбендә балалар ана телен һәм татар мәдәниятен дәрестән тыш өйрәнә. Район үзәге Коншакта мәктәп һәм балалар бакчасында татар түгәрәкләре эшли. Да, у нас проблема с педагогами. Министерство образования тоже мониторило и вышли нам с таким запросом, есть ли желающие, чтобы выйти уже в Казань, вот такие-то, такие-то. Но от того, что расстояние, родителей особо-то как бы вот нет желающих. Бу сорауга җавап итеп, татарстанлылар милли педагогик кадрларны әзерләүнең берничә вариантын тәкъдим иттеләр.
Аннары Казан кунаклары өчен район үзәгенең истәлекле урыннары буйлап экскурсия оештырылды. Кунашак мәчетендә, район тарихын бәян итүче музейда булып, ондагы экспонатлар белән танышканнан соң Мөслим бистәсенә юнәлделәр. Бистә Кунашак районының иң яшь торак пункты. Аңа нигез 2009 елда салына. Халык аны Яңа Мөслим дип тә йөртә. Биредә иске мөслим кешеләр яши. Бу авыл Маяк предприятиесенең радиоактив калдыклар белән пычранган Теча елгасының яры буенда урнашкан булган. 1957 елда Маяк хим комбинатында авария аркасында Теча елгасы радиоактив пычрана. Әмма ярты гасыр халык зарарлы авылда яши. Иске Мөслимнән берничә чакрым яраклыктагы урынга йортлар төзеп, бары тик 10 ел элек кенә халык Яңа Бистәгә күчерелә. Бер үк төрле йортлар белән бергә төзелгән заманча балалар бакчасы, бассейнлы зур мәктәп бинасы авылның бизәге. Биргә күченгәндә барлыгы 240 укучы була. Бүген аларның саны 310-га кадәр арткан. Быел гына 1нче сыйныфка укырга 36 бала килгән. Эшләү өчен барлык шартлар да бар. Халык традицияларын яңадан тургызуны, мәдәни белем бирүне кичкенә балаларны ана телен өйрәтүдән башларга ниятлибез ди Мөслим мәктәбе директоры Оксана Латыйпова. С годами понимаю, что оно мне оказывается нужно, что это мое родное, что я хочу изучать его, я хочу читать и писать, хотя я сама вот тоже на сегодняшний день не умею ни читать, ни писать, а мне это уже хочется. И надо вот действительно как педагоги, нам необходимо работать с родителями и объяснять им, что нужно это уже с малых лет. Потому что наши бабушки и дедушки тоже, они, получается, не вечны, они уйдут, уйдет культура, как говорится, кэмбэдэкума, чтобы со всеми этим өсөн, дидесен окутып, вот это же тоже немаловажный фактор получается. Вот поэтому я думаю, что сейчас начнем работать уже конкретно по данному вопросу, тем более учитывая тот факт, что вот сегодня я услышала, что будет очень большая поддержка со стороны Казани, вот получается, с министерства со стороны, будем работать. Мөслим укучылары Татарстан кунакларын мәктәп усагасында ук ипи, тоз һәм шәкшәк белән каршы алды. Ә мәктәп сәхнәсендә татар түгәрәгендә шөгыльләнүче кичкенә талантлар кунакларны махсус әзерләгән чыгышлары белән сөендерде. Татарстан делегациясы белән очрашуга Мөслим мәктәбенә Кунашак районы мәгариф учреждениялары җитәкчеләре, укытучылар, тәрбиячеләр, китапхана өлкәсе вәкилләре килгән. Ана телен укытуны оештыру буенча сөйләшү алар белән дәвам итте. Татарстан педагоглары үз эшләре тәҗрибәсе белән уртаклашты. От сегодняшнего дня я ожидаю очень многого, потому что Татарстан, думаю, не зря они приехали, что они нас поддержат. Ну, больше всего, конечно, зависит от нашего руководства, от руководства управления образования, от руководителей образовательных учреждений, я думаю так. А Татарстан, думаю, какой-то все равно толчок даст, что у нас должно получиться. Я почему-то вот чувствую, что получится у нас. Туган телне укыту мәсьәләсен ата-аналар белән бергә хәл итеп була. Ә моның өчен гаиләләр белән эшне активлаштырырга кирәк дигән бер фикердә укытучы һәм тәрбиячеләр. Безнең бүгенге очрашудан соң, әлбәттә инде укыту планнарына да телне прям предмет буларак укытырлар дип әйтеп калам. Чөнки безнең 2017 елда Курган өлкәсендә, Сафакүл өлкәсендә, Сафакүл районында булган идек. Анда безнең татар мәктәпләре юк иде. Менә шундай зур очрашудан соң, менә шу татар мәгарифе көннәреннән соң безнең 10 мәктәп татар мәктәбе, 10 мәктәптә татар телен өйрәтә башладылар. Миңа калса, әлеге чараларның мөһимлеге дә, кирәклеге дә зурдыр дип саныйм. Кунашак районына сәфәр ахырында Казан кунаклары мәктәпләр өчен китаплар, татар дәбәтәйләре, камзуллар бүләк итте. Бик сөендерә теләк бар. Алга таба татар телен ана теле буларак өйрәнергә, ана уку йортларында кертеп җибәрергә, укытучыларда да, мәктәп директорларында да һәм аеруча мөһим министрлыкта да моңа теләк бар. Эш башланды, алга таба да булыр дип өметләнәбез. Чөнки кызыксыну бар, теләк бар. Чиләбе өлкәсенең Кунашак районыннан Гөлдәр Хафизова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Сембер төбәгендә Болгар татар изләре. Безнең ата-бабалар изге җирләргә зияратларны куярга тырышкан. Аларны дуслар берләштерә. Мин Тәтеше районының да Салаевка дигән авылдан туып үскәнмен. Шуңа монда язмыш китерде инде. Казан һәм Ульяновск галимнәре белдергәнчә, борынгы Сембер җирлегендә 13-14 гасырлардан калган берничә дистәдән артык болгар төзелмәләре һәм каберлекләр бар.
Алар башлыча төбәкне хәзерге Иске Майны, Чардаклы, Карсун, Ульяновск, Чынлы, Мәләкәс һәм Яңа Малыклы районнарында сакланып калган. Ләкин ни кызганыч, әлеге каберлекләр һәм тарихи казылмалар бүген хуҗасыз булып, кар яңгыр астында ташланды хәлдә яталар. Югалып баручы милли хәзинәләр һәм борынгы Сембер төбәгендәге болгар-татар тарихи изләре буйлап Казан галимнәре белән бергә хәбәрчебез Рамис Сафин узды. 16 гасырга чаклы Казан ханлыгына кергән борынгы Сембер җирләренең кайсы төбәгенә барып чыксаң да, татар эзләренә юлгасың. Борынгы бабаларыбызга кагылышлы искитәрлек уникаль мәгълүмат табасың. Безнең көннәргә чаклы авырлык белән генә сакланып калган тарихи әйберләрнең күпчелеген кабер ташлары тәшкил итә. Бу ташны бит һәр кешегә куймаганнар, бик бай кешеләргә, бик бөек кешеләргә, атаклы кешеләргә. Шуның өчен менә безнең караганда безнең татар географиясын Дальний Востоктан алайык әле күбрәк безнең инде Идел-Урал регионында, Крымда, Төньяк Кавказда, Сибирнең кайсы төбәкләрендә бу кабер ташлары сакланган. Моннан 800 ел элек куелган шундый кабер ташларының беренчәсе Ульян шәһәреннән 40 чакрымда, Идел елгасының сул ягында урнашкан Чардаклы районы Татар Калмайыры авыл янында сакланган. Болгар чорына караган әлеге каберлек 13 гасырга карый. Стиле буенча бу ташлар 1280-нче, 1350 елларга карый. Чөнки менә бу Алтын Урда һәм безнең Төрки болгар халкының дип әйтик, һәм безнең Кыпчак халкы, Ногай халкы мондай ташларны урнаштырган. Сембер төбәгендәге әлеге каберлекләр турында беренче язма мәгълүмат 1833 елда Казанда басылган Заволжский муравейник журналында дөнья күрә. Монда күрәс менә ерактан түгел борынгы курганнар да бар. Ул дөрес, чөнки безнең ата-бабалар изге җирләргә зияратларны куярга тырышкан. Шул килеп тә чыккан. Монда 5-6 һәр санап чыктык таш бар. Танылган галим Альберт Халиков җитәкчелегендәге Казаннан беренче зур археологик экспедиция бу якларда 1957 елда эшли. Бәлки шуннан соң аның тәсирендәдер нәкъ шул елны әлеге каберлекләр дәүләт карамагына алына да инде. Ул вакытта исторический периодта, хоть пусть анда атеизм булса да, вот анда объектларга тимәгәннәр. Наоборот, күрәсез моны канал казылган зират буенча. Ул Совет вакытында казылган. Вот. Аннары 94 елны без тотынган идек обустраивать бу зиратны. Вот. Анда инде остатки колючей проволоки и изгороди тоже были. Әлбәттә, Совет елларында бу каберлекләргә игътибар булган, аны карап, саклап торганнар. Һәр халда бу мирас безгә алар тырышлыгы белән килеп җиткән. Хәзер ул дәүләт карамагында булса да, шул еллардан бире өлкә район җитәкчелеге аны саклау буенча бармакка бармак та сукмаганнар. Весной планируем собрать местное население. Местное население всегда очень хорошо откликается, особенно мусульманская часть, а здесь населенные пункты преимущество с мусульманским населением. Поэтому, я думаю, жители с удовольствием откликнутся, а муниципалитет, в свою очередь, поможет техникой, чтобы нам здесь навести порядок, оградить от проникновения животных, скота и чтобы не ездила случайная техника. Дөрес, быел җәен Ульян өлкәсенең Болгар яңарышы иҗтимагый рәисе Шәүкәт Богданов үзенең дуслары белән кабер ташларына пластик кырылмалар ясап куйган. Они ограду поставили, это правильно. Поставили, конечно, вот этот каркас. Конечно, это все временное явление. На самом деле, если так делать на будущее люди, если спонсоры появятся, надо делать железные вот это. Сзади решетки, впереди открытые оставить. Шундый ук тагын бер тарихи кырылма Иделнең икенче ягында, Зия елгасы буенда урнашкан Кызыл Сөендек татар авылы янындагы кырда табыла. Анда йорт салганда төзүчеләр очраклы рәвештә борынгы таш нигезгә тап булалар. Галимнәрне чакыралар, тикшерәләр. Баксаң, бу 12-13 гасырлардан калган уникаль болгар мунчасы булып чыга. Төзелеш туктатыла. Шәүкәт ага үзенең дуслары, фикердәшләре белән бу мирасын саклап калыр өчен үз кырма куялар. Мунчада мин инде силәгәнем бар, 5 бүлмәсе булган. 2 бүлмәсе кая чабыналар иде. Уйлап карагыз, 1000 ел элек бабаларыбыз чабынган. Аннары бер бүлмә кая юыналар, бер бүлмә кая чишенәләр, бер бүлмә кая ничкәтелә ягалар иде. То есть кайнар һава уза иде. Идан астында. Шунсы кызганыч халкыбызның бай һәм гыйбрәтле тарихын саклаган әлеге каберлекләр һәм тарихи казылмалар бүгенге көндә барысы да хуҗасыз булып, кар яңгыр астында ташланды хәлдә яталар. Шуның өстенә җәй көне кара археологлар килеп, байтак тарихи чыганакларын һәм казылмаларны алып китәләр. Ничә ел подряд
шул черный копательлар, металлоискательлар белә эзлиләр, табалар, яннарына килгәнем бар. Менә кичкенә генә шундый шул тәңкәләрне пулы дип аталып бер табиятты. Вот пулы монета золотоордынской поры табалар, алып китәләр. И рынокта караганым бар, алар акча тора. Бүгін көндә сүз алып барабыз туристик маршрутлар турында да. Әгәр дә яхшылап төзелгән булса мондый маршрутлар, килгән туристларын да үзе һәрбер регион, һәрбер авылмы, районмы күрсәтәләр иде. Аннан балаларны, бигрәк тә балалар өчен, балаларга күрсәтеп аңлату өчен бу изге урыннарны безгә ныклап сакларга, чистаттарга кирәк. Билгеле, бүген шундый байлыкның сакланышын җәмәгатьчелеккә һәм иҗтимагый оешмаларга гына ышанып калдыру бер катлылык булыр иде. Монда дәүләтнең мәдәни мирасны саклау вәкилләре дә үз сүзләрен әйтергә тиеш. Чөнки сүз моннан 8-9 гасыр элек чәчәк атып торган Болгар цивилизациясе һәм аның казанышлары турында бара бит. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Свердлов өлкәсе Невьянский районы Калинин бистәсендәге Дуслар гаилә клубына быел 8 ел тула. Татарстан, Башкортстан, Пермь крайы һәм Чиләбе өлкәсеннән килгән татарлар өчен бу клуб туган төбәк, туган тел һәм балача хатирәләре. Безнең хәбәрчеләребез алар белән аралашып кайтты. Свердлов өлкәсе Невьянск районы Калиново поселогы Урта Уралның иң матур урыннарының берсендә Таватуй күле буенда урнашкан. Таватуй Коми Пермь теленнән су юлы дип тәрҗемә ителә. Кайбер галимнәр аны татар теле белән бәйли, Тау-туй ди. Калиново поселогы Совет чорында дары заводы төзү белән бәйле рәвештә барлыкка килә. 3000 халкы бар, төрле милләтләр. Яртысының тамырларында татар һәм башкорт каны ага. Моя бабушка, тетушки мои, вот по бабушке, ее сестры. В свое время они попали сюда, вот недалеко у нас населенный пункт есть, Шаманиха в то время называлось. И их туда отправляли в ссылку на каторжные работы. Вот торф они там собирали, вот что-то такое. И вот многие тогда бабушки знакомились с местными мальчиками из поселка Калиново. И таким образом оставались тут, создавали семьи. Ну и тут подтягивались уже остальные, как родственники. Потом вот завод, здесь у нас Калиновский химический завод. Многие тогда из Башкирии, вот и мои родственники, вот именно из-за завода сюда приехали, что зарплата достойная. Туган тел һәр вакыт йөрәктә. 8 ел элек татар һәм башкорт мәдәнияте гаилә клубы барлыкка килә. Очрашу урыны Калиново мәдәният йорты. Получилось, что толчком еще был приезд театра эстрады «Акьяр» из Казани. Ребята приезжали, Альбина Баширова с мужем, вот эти ребята приезжали. Вот благодаря после их концерта мы сразу собрались, татар-белян. Вот было объявлено открытие этого клуба. Татар һәм башкорт мәдәнияте гаилә клубының җитәкчесе итеп Айгөл Даутованы чакыралар. Ул чыгышы белән Башкортстанның Борай районыннан Уралга гаиләсе белән 17 ел элек күченә. Күбрәк олы кешеләр инде, конечно. Яшьләр хәзер бит инде дигәндәй теге чик дип әйтәм, почти урыслашып беттеләр. Шуңа бик яшьләрне чакырып китереп булмый инде. Ну, тырышабыз инде, эшлибез. Айрат Нәзиров клубның жаны да, йөрәге дә. Мин Тәтеше районында Салаевка дигән авылдан туып үскәнмен. Шуңа монда язмыш китерде инде эшләргә. Эшләп пенсияга чыктым инде хәзер. Бөтенесе дә әйбәт. Шулай клубка киләбез, дуслар, туганнар белән бергәләп, земляклар белән. Биредә һәр кешенең төп теләге татар телендә сөйләшү. Башкириядан килеп 74 елны монда урнаштым Калиновога. Заводта эшләдем. Шул килде менә әле 4 ел там назад только саттым диге. Пенсия вакытында эшләдем. Туганнар барыгызга да сәлам бирдем. Калиновога 88 елда килдек Башкириядан. Заводта эшләдем 27 ел барлыгы. Лайыклы ялга чыктым. Общий стаж
45 ел. Оныклар ни кызганыч татарча белмиләр. Аларның күбесе җирле осталар уен кораллары иҗаты төркемендә шөгыльләнә. Җитәкчеләре Александр Ушатов коллектив репертуарына татарча көйләр дә кертеп җибәргән. Концертларда бик теләп чыгыш ясыйлар. Мәдәният йорты шул рәвешле салада татар сәнгатен үстерү, саклауга үз өлешен кертә. Махсус курслар өчен белгечләр юк. Бу иң катлаулы мәсьәлә ди халык. Бик тә рәхәт туган тел. Мин туган телемне яратам. Үземнең туган телемне татарча. Бик тә яратам. Казан телевизорын ТНВ каналын карайм мин һәр вакыт аны концертлар булганда аңа кушылып җырлап та утырам. Самый юлысы миңа 86 яшь. Заводта мин эшләдем 43 ел. Пенсияга чыктык ветеран тогда. Дуслар гаилә клубы татар мәдәнияте утраучыгы, туганнар кебек, бер-берсенә ярдәм итеп, аралашып яшиләр. Иң мөһиме, үз телебездә сөйләшер урын бар диялар. Гөлия Садыкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә менә шулар. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында эшләргә тырышабыз. Исән-сау күрешергә язсын. Сау булыгыз.